Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля сахби әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәзер инде без үтәрбез икенче дәрес. Бу акида дәресе дип атала. Инану, шану дәресләре, иманның алты багана дәресләре. Монда ислам динендә иң зур гөнаһ бар. Нинди иң зур гөнаһ? Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кую. Без аны бер дәрестә үткән идек. Иң зур кәлимә Аллаһ Тәгаләнең каршында ул ла илаһа илла Мухаммад Расулулла дип иман китерү инде. Или әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәдү анна Мухаммад Расулулла. Мин шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка илаһ юк, мин шәһадәт китерәм, Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны илчесе дип. Менә бу ислам диненең иң бөек ноктасы. И Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху әйтте хадисләрендә, то что кем ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип шушы сүзләр белән үлә икән, ул оҗмахка керә диде инде. Оҗмахның аны ачкычлары бар, ачкычы бар, оҗмахның ачкычы ла илаха иллаллах, но ла илаха иллаллахның да аны ачкычы бар. Ул була намаз уку, ул була Рамазан ай ураза тоту, хаҗ кылу һәм э, э, зәкят бирү инде. Менә шуның белән без җомака керә алабыз, иншалла, җәннәткә. Но капма каршысы бар иң зур гөнаһлар ул була ширк Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу, Аллаһ белән рәттән башка затка табыну. Мәсәлән, христиан диндә Гайсә пәйгамбәргә табыналар. Аллаһ Тәгалә аларның диннәрен кабул итми, чөнки ширк бар. Аллаһка тиңдәш кылалар. Аллаһтан гына дога сорамыйлар, Гайсә пәйгамбәрдән дә сорыйлар, аңар да табыналар. Аннары потларга, сынымнарга табынучы бар, шундый дин. Ул буддизм дип атала. Сынымнарга табыналар. Аллаһ Тәгалә бу диннәрне яратмый, аларны кабул итми. Аларның урыннары мәңге тамукта була ди, үлсәләр, тәүбә кылмыйча инде. Но мусульманнар арасында да ширк керә. Андый ширк мәсьәләләре күп. Ширк керә. Мәсәлән, бер дәрестә әйттек, йолдызларга карап киләчәкне әйтү, йолдызнамәгә ышану. Монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисләре бар, аятлары бар бу турында. То, что киләчәкне Аллаһтан башка беркем белми дигән. Ә йолдызнамә аркылы киләчәкне бит әйтәләр. Ә Аллаһ Тәгалә беркем дә белми ни иртәгә нәрсә булачагын, киләчәкне беркем белми. И монда капма-каршы нәрсә чыга инде. Кемгә ышанасың син? Йолдызнамәгәме или Аллаһка ышанасыңмы? Әгәр дә йолдызнамәгә ышансаң, син көферлек кыласың, ислам диненә, Аллаһка, и диннән чыгып китәсең. И Аллаһ Тәгалә әйтә, беркем дә иртәгә нәрсә эшләячәген белми ди. Аннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйткән, әгәр берәү йолдызлардан бераз гыйлем алса һәм аны кулланса, ул кеше бераз сихер гыйлеменнән кулланган булыр. Кем ул гыйлемне һәм шуңа бәйле гамәлен арттырса, ул кеше шул кадәр үк сихердән дә арттырган булыр, сихерен арттырган булыр дигән. Ягъни йолдызнамә бу сихер, сихер гыйлеме дип санала инде. Куркыныч әйбер. И шулай Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр берәү күрәзәчегә барып, аннан берәр нәрсә хакында сораса, ул кешене 40 көн, 40 төн намазы кабул булмас дигән. Бу Муслим риваятендә килә хадис. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху күрәзәчегә барырга тыйды, чөнки бу Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу була. Аның 40 көне намазы кабул булмый. И шулай Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр берәү юраучы яки күрәзәче янына барып, аны әйткәненә ышанса, чынлыкта ул Мөхәммәдкә саллаллаху алейһи вәсәлләмгә иңдерелгәнә имансыз булды ди. Менә әгәр берәү юраучы яки күрәзәчегә барса, аны сүзенә ышанса, ул диннән чыгып китә диде. Диннән чыгып китә, Алла сакласын, шул хәлдә үлсә, мәңге тамукта булырга может. Шуның өчен безнең динебез Аллаһ Тәгалә дә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху дә тыя күрәзәчеләргә барырга, сихерчеләргә, багаучыларга барырга. Чөнки аларга, аларның дуслары бар, шайтаннар, алар шайтанга табыналар. Бер э, видеоролик караган идем YouTube'та инде, теге телефонда. Анда бер гарап сөйли инде. Ул сихер гыйлеме белән шөгыльләнгән инде. Сихерче булган. И ул сөйли, хәр тәүбә кылган инде, Аллаһтан гафу сораган, бүтән ул теге сихерә кайтмый инде. И ул сөйли, нинди э, сихер нәрсәләрне ул кылган. Нинди муҗизалар күрсәткән халык янына инде. Ул шулай итеп сөйли, то, что менә мәсәлән, ошо бер вакыт ди, кешегә мин муҗиза күрсәттем ди. Могҗиза күрсәттем ди. Нинди могҗиза? Пычак белән үзенең бүксәсенә казап, теге бер нәрсә булмый. То есть э, җәрәхәтләнми дә, үлми дә инде. И бер вакыт ди, ул әйтә, ни өчен шулай ди? Чөнки җиннәр бар, шайтаннар бар. Ул җиннәр белән шайтаннар белән килешеп, сөйләшеп, алар, видимо, монда ничектер басалар. Халыкка күренә, как будто ул үз-үзен пычак белән казый. А на самом деле үзен казамый. Ул пычагы да килми анда хәтле, килеп җитми икән анда. Шайтаннар басалар монда, ничектер халыкка шулай итеп күрсәтә инде, сихер белән. Шулай итеп теге күзләрне гипноз ясап инде. И бер вакыт ди, арада бер кеше булды ди, аятул курси укыды ди. Шайтаннар качып беттеләр ди. И мин на самом деле үз-үземне казадым ди, пычак белән ди. И больниста 4 ай буе яттым дип әйтә. Но мин теге кешегә ди, сихер ясарга тырыштым ди. Белмим, сихер кергән юкмы, истә түгел инде. И э, мин на самом деле халыкка күрсәттем ди, то, что мин Аллаһка табынам ди, мин шайтанга табындым дип әйтә. Теге туалетка кереп китәм ди, тахарат алырга. На самом деле мин тахарат алмыйм ди, мин теге нәҗис белән э, үземне буяп чыга идем ди. Потому что шайтаннар булышмый, нәҗис белән үзеңне буямасан инде. И мин намаз укыганда ди, Аллаһка намаз укымадым ди, сәҗдә кылмадым ди, мин сәҗдә кылдым ди шайтаннарга ди. И шунда миңа шайтаннар, җиннәр булышты ди. Менә күрәзәче бер китапта укыган идем, галим яза инде. Ничек кеше күрәзәче була ала, ничек кеше сихерче була ала. Специально теге бер бүлмәдә калып, Коп-караңгы бүлмәдә ниндидер үзенең заклинаниеләр бар, видимо, русча әйтмешли, чакыра-чакыра шушы җеннәрне, шайтаннарны. И шайтаннар, җеннәр моны куркытырга маташа. Курыкмаса, килә. И шайтаннарның иң теге главный килә инде. И әйтә, нәрсә кирәк дип сорый. Миңа ярдәм кирәк дип әйтә. Шайтан куша моңар берәр нинди ширк гамәл эшләргә. То есть Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылырга куша. Нинди? Берәр корбан чалырга, сарыкны Аллаһ ризалыгы өчен түгел, ә шайтан ризалыгы өчен инде. Яисә берәр ни пот э, сыным сынымга чалырга ризалыгы өчен инде. Яндары шайтаннар булыша башлый. Ягъни бу кәфер була инде. Бу Аллаһка табынмый, ә шайтаннарга табынга табына инде. Яндары галим яза китабында яисә ди, шайтаннар куша ди Коръәнне туалетка ташларга, сидек белән буярга, буклар белән буярга. Аннары шайтаннар тагын да күбрәк ярдәм итә башлый икән боларга. Менә ул күрәзәче, менә ул сихерче инде. Кешеләр аңар аларга йөриләр. Алардан да зур гөнаһлы кешеләр юк. Бу бер галим яза үзенең китабында инде шулай дип. Менә шуның өчен Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр берәү күрәзәчегә барып, аны берәр нәрсә хакында сораса, ул кешенең 40 төне, 40 көне намазы кабул булмый. Әгәр дә аңар ышанса, ул диннән чыгып китә ди. Гайша анабыз әйткән пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи күрәзәче турында сорасалар, юк нәрсә дип җавап бирә иде. Кайбер чакта күрәзәче сөйләгән сүзең дөрес булып э, чыгу телгә алынса, ул анысы җен урлап төшкән һәм дустына тапшырган бер хак сүз. Ул аңа йөздән артык ялган сүзне катнаштыра дип килә. Ягъни шушы хәдистә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, шайтаннар, җеннәрләр, җеннәр ди, алар өскә менеп тыңлыйлар. Аллаһ Тәгалә әйткән хәбәрне бер елга алга фәрештәләргә әйтә. Җеннәр аны тыңлыйлар, урлыйлар шушы хәбәрне. Кайберләрен үтерәләр фәрештәләр, теге йолдызлар белән атып, кайберләре исән калалар ди. И шушы исән калганнары ди, килеп дустына, ягъни күрәзәчегә колагына әйтә. И ул киләчәкне әйтә андар. И бер хак сүзенә ди, йөзне ялганы өсти ди. Шуның өчен кайвакытны туры килергә мөмкин киләчәге. Но бер хакка йөзне ялганы өсти ди. Но хакны әйтсә дә бар, аны сүзенә ышанырга ярамый, ышансан кәфер буласың. Аннары э, тагын икенче тема монда бетти тылсым һәм җепләр тагу. Ярдәм сорау сораучының көчсезлеген, мохтаҗлыгын күрсәтә. Әмма мондый көчсезлекне Аллаһ каршында гына күрсәтергә мөмкин. Гыйбадәтнең асылы шуннан гыйбрәт тә инде дигән. Моннан тыш ярдәм сорау э, ул әлеге нәрсәнең синең хаҗәтеңне үти алуын, ниндидер файда китерә яки зарарны бетерә алуын тану ул. Аллаһ Тәгалә әйткән: Әгуду биллахи минәш шайтанир раҗим. Ва иямсәскә Аллаһу бидуррин фәлә кашифа ләху илля ху. Ва июридка би хайрин фәлә радда ли фадлих. Әгәр Аллаһ сиңа зарар китерсә, аннан сине беркем дә коткара алмый. Ул сиңа яхшылык теләсә, беркем дә аның рәхмәтеннән кире кайтара алмый. Бу Коръән Кәрим 10 сүрә 107 аят. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа зарар китерергә теләсә, ул сине беркемдә дә коткара алмый аннан дип килә. Әгәр дә яхшылык теләсә дигән, беркем дә аның рәхмәтен кире кайтара алмый. Менә бөтен әйбер Аллаһтан тора. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма яфтахиллаху линнаси мин рахматин фала мумсика лаха, ва ма юмсик фала мурсила лаху мин ба'дих." Аллаһның кешеләргә күрсәткән рәхмәтен беркемдә дә тоткарлап кала алмый. Аллаһ тоткарланганны аннан соң беркем дә җибәрә алмый. Коръәни Кәрим 35 сүрә 2 аят. И монда анатма язылган Мәккә мөшрикләре. Кем ул Мәккә мөшрикләре? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху вакытында яшәгән мөшрикләр, ягъни сынамнарга табынучылар, потларга табынучылар. Мәккә мөшрикләре күз тиюдән һәм җиннәрдән саклый дигән ният белән беләкләренә бронзадан ясап беләзекләр кигәннәр. Елан чагудан саклый дип, муеннарына һәм кулларына җепләр бәйләгәннәр. Менә алар шундый нәрсә эшләгәннәр. Хәзер дә бәлки андый нәрсә бардыр. И монда дөреслектә Хузайфа бер сахаба инде бизгәк чиреннән дип кулына җеп бәйләгән бер ирне күрә. Ул шуңа ук, шунда ук аның җебен кисеп, Аят укый. Ва ма юъмину әксәрухум биллахи илля ва хум мушрикун. Аларның күбесе Аллаһка тиңдәш тотмастан иман китермиләр ди. Коръән Кәрим 12 сүрә 106 аят Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә кем дә кем бетиләр зыяннан саклый яки файда китерә дип уйласа, ул кеше Аллаһка тиңдәш тотучы була. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху әйткән, кем тылсым такса, тахкик ул Аллаһка тиңдәшлек кылды дигән. Нәрсә ул тылсым? Ул монда берәр нинди нәрсә тагып йөрү инде. Тылсым дип атала инде ул. Э, урысча нәрсә дип атала ул? Аны исемен оныттым. Менә менә монда асып йөриләр бит, тылсымнар анда асалар. Эй, брелок, мәсәлән, шунда инде. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, кем тылсым такса, тахкик ул Аллаһка тиңдәшлек кылды диде. Менә крест асып йөрим анда. Даже теге нәрсәле, полумесяц, э, ой, ярты ай. Аны асарга була, Только шундый ният белән матурлык өчен или э, мәсәлән мин мусульман дип мәсәлән итәргә була. Но ул сак сакламый. Әгәр дә аны да ассан саклый нияте белән, ул вакытта Аллаһка тиңдәш кылган буласың, ул сакламый, Аллаһ саклый. И шулай ук машинага да асып йөриләр төрле әйберләр инде. Дога асарга ярый, шундый ният белән дога укыйсын, и Аллаһтан ярдәм сорыйсын. То есть бу матди әйбер миңа булыша дип уйлыйсың икән, ул булышмый, ул Аллаһ кына булыша. Ягъни доганы асып куясың икән, шундый ният белән укыр укыр өчен генә. Аллаһтан ярдәм сорар өчен генә аны була була асарга инде шушы әйберне. Или мәсәлән, э, э, өйләргә аятул курси асып кую. Рөхсәт ителә, ярый. Только шундый ният белән, Аллаһ Тәгаләне искә төшерер нияте белән, яисә Аллаһтан дога кылыр нияте белән, яисә матурлык өчен ярый. Бит аны дини кешеләр чыгара бит инде ул нәрсәләрне. Ну, дини кешеләр чыгара, но бит гыйлемле кешеләр түгел бит. Акча эшләү өчен чыгара. Гыйлемле кешеләр түгел бит. Ул бит без гыйлем алабыз гыйлемле кешеләрдән. Монда теге мәсәлән без бит инде теге әйтәбез, э, әби бабайлардан дин алабыз дибеме? Но бер хәзрәт әйтә, әби бабайларның гыйльми бабайлардан алырга тиешбез гыйлем ди. Надан мусульманнардан түгел, гыйльми бабайлардан. Кем ул гыйльми бабайлар? Кем ул? Ризадин бин Фахретдин, безнең бабаебыз, шулай бит. Ул муфти булган э, э, Россиянең Сталин вакытында. Марджани зур галим булган татарларның элеке. Менә аларның китапларын укып, Шуннан без гыйлем алабыз. Менә, пожалуйста, әгәр дә анда гыйлем язылган икән, шуны шуны эшләр, аннан алырга була. Ну, менә алар э, ул ниләрне э, догалыкларны асып куябыз инде, алар бит лицензия үтәргә тиеш. Анда дөрес ул дога дөрес язылмаса, аларны бит алар берничек тә сатырга тиеш түгел. Ну, да, дөрес итеп, обычно языла инде, обычно, дөрес. Ну, кемдер булса, менә өйгә кергән кеше бит аны укый ала. Ә хатасы булса әйтә бит, син моны каян алдың, бу, бу нәрсә дип. Картина гына булмасын, асылынып тормасын инде ул. Аннары тагын тема хурафәтләргә ышану, шомлану дигән. Бу китап инде зур гөнаһлар дип атала. Теге Усман Исакый моның авторы. Усман хәзрәтне беләсез бит инде. Татарстанның элекке муфти инде. Хурафәтләргә ышану, шомлану. Кайберәүләрнең тормышында шомлану, шикләнү, юраулар тулып ята дигән. Алай гына түгел, һәр ырым хәрәкәтне төчкерү, йөткерүне ниндидер хурафәткә бәйлиләр. Нәрсәгәдер булса юрыйлар. Иртән караваттан кайсы ягыннан, кайсы аяктан торып басудан башлап, көн дәвамында ниләр кыланулары, нәрсәләр э, күрүләре, ничек ятып йоклаулары, барысы да диярлек ниндидер юрау, ышануларга барып тоташа дигән. Менә кайсы яктан кроватьтан торабыз? Уны уны аяк беләнме или сул аяк беләнме? Шуңа карыйбызмы, без юкмы? Күп җирләрдә ишек тупса, тупса, тупсасы аша кул биреп күрешүне гөнаһ дәрәҗәсендә күрәләр дигән. Без күрешәбезме или куркабызмы? Күрешмибез. Да. Иске йортның нигез ташын, нигез балчыгын кабат файдалану да кешеләргә зыян китерә дип уйлыйлар. Сирень, каен, чыршы агачлары утыртырга ярамый диләр. Имеш, каен утыртсаң, гомер буе саргаеп яшисең. Ә чыршы утыртсаң, шул чыршы синең буе булып үсеп җиткәч, син үләсең. Кыскасы, әнә шундый юк-барга ышанулар, сәбәпсез куркулар, шымланулар безнең тормышта шактый зур урын алып тора. Икенче төрле әйткәндә, хорафатларга, ырымнарга ышану хәтта дин дәрәҗәсендә яши дисәк тә артык булмас дигән инде. Мәсәлән, кулны болай куярга ярамый дигән инде, әти, әниң үлә. Багана аркылы чыгара ярамый. Андары карап си үтсә, шулай бит име? Куркабыз кара песидән, без кара песи белән яшибез, яшибез әле, бернәрсә юк. Әйе, дальше нәрсә язылган? Кешеләр үзләре курка торган нәрсәләрдән, үлемнән, бәла-казалардан, сырхаулардан, хурафат ырымнар белән сакланырга тырышалар. Бик күпләр үзләре мусульман дип санала, санасалар да, башлынча дин белән түгел, ә хурафатлар белән яшиләр. Ягъни бу ислам дине түгел. Һәм хурафатлар ышану аларның каннарына бик нык сеңгән. Халыкта ырымнарның икенче төрлекләре дә күзәтелә. Әйтик, мәетне озаткан вакытта ике тәлинкәнең берсенә он, икенчесенә ярма салып куялар. Шулаймы? Имеш, мәет йорттагы ризыкны, бәрәкәтне алып китмәсен. Мәетнең кәфенлегенә күкрәк турысында җавапнамә беркетеп куялар. Да. Телефон куялар. Аны белән сөйләшергәме? Аны белән сөйләшсәң, аннары бөтен акчаны алып бетерә бит безнең. Мәет белән бергә телефон куялар ди сөйләшергә. Анда кирәк ул. Ягъни, э, монда хәдистә килә бит, мәетне кабергә кергәч, өч сорау бирәләр инде. Ике фәрештә килеп, Раббың кем, дине нини, пәйгамбәрең кем дип инде. Монда ул гомер буе теге динсез булып йөрде. Монда гомер буе инде ул аракы эчеп йөрде. Анда шпаргалка тагалар да, шпаргалка укый да иҗмаха керә бу, имештер инде. Бу инде теге әкият инде бу. Анда инде башка дөнья, башка. Анда син фәрештәләр ничек ялган яласын. Бу дөньяда син теге экзаменда теге э, нәрсә шпаргалкадан ит аласың, и то хәл итә алмыйсың. Инде анда видеокамера курган куйганнар инде. Аллаһның дөньяга кайткач синнән шул анда видеокамералар юк что ли? Ва алейкум рахмат. Андары егетләрне армиягә озатканда идәнгә бодай сибәләр. Монда бармы ул, юкмы? Ике кисәк ипи алып, аны сакларга алып куялар. Бу егетнең ризыгы өзелмәсен, ул армиядән исән-имин әйләнеп кайтсын дигән ният белән эшләнә. Кайбер гаиләләрнең гаиләләрнең абзарында бауга асылган тишекле таш саклана. Вообще күп икән ул. Монысы мал-туар күп булып, Монысы мал-туар күп булып үрчесен өчен. Ә өйгә бәхетсезлек кермәсен өчен баскычка ат догасы кадаклап куялар. Монысы бар инде. Яз көне чәчүгә чыккач, буразналарга тавык йомыркасы тәгәрәтәләр. Шулай иткәч, уңыш мул, мул була дип шаналар. Болар хурафат ырымнарның кайберләре генә дигән. Чынлыкта алар бик күп. Ризадин бин Фахретдин әйткәндәй, сөйләгәннәре бер булса, сөйләмәгәннәре мең. Кемдер әйтергә мөмкин, шундый нәрсәләргә ышануның кемгә нинди зыяны бар дип. Зыяны бар дигән. Һәм ул зыян гаять зур. Хурафәткә ышану аркасында мөселманның иң зур байлыгы булган иманына динә зыян килә. Төгәлрәк итеп әйткәндә, ул имансыз кала даже. Менә ат дагасын асып куйды икән, имансыз калабыз, Алла сакласын. Динә чыгып китәбез шуның белән. Ни өчен шулай? Чөнки без уйлыйбыз, бу ат дагасы безне саклый дип, Аллаһ Тәгаләнең сыйфатын шуңар бирәбез. Аллаһ саклый дип әйтмибез, ә шушы нәрсә саклый дип әйтәбез. Динә чыгып китәбез. Бу безнең намазларыбызны вообще юкка чыгара моменттан. Ул бер, бер хәзрәт вагазында сөйли, теге без э, чиләккә чип-чиста чишмә суы алсак, и бер тамчы теге агу салсак, теге колорадский жукның индеме, бөтен чиләктәге булган суны юкка чыгара моментом, агулана. Шулай ук синең намаз укыйсың, ураза тотасың, синең изгелекләр күп. Бер генә генә теге тамчы керә икән, ширк әйбере менә шушы. Ат дагасы буны һәм башка әйбереме. Бөтен намазларны син юкка чыгара. Син уйлыйсың, җомахка керәсең дип, тамакка керәсең мәңгегә, Алла сакласын. Бу куркыныч әйберләр бу. Бу Аллаһ Тәгаләнең хакына кагылу була. Бу Аллаһ Тәгаләнең хакы. Бар кеше хакы, Индеме, а бар кеше Аллаһ хакы. Аллаһның хакы бу зуррак булып санала. Менә чөнки ул иман белән хурафәт берсен берсе юкка чыгара торган ике төшенчә дигән. Иманы булган кешедә хурафәткә урын юк. Хурафәткә ышанган кешенең иманы юкка чыга. Ислам дине буенча иманлы булуның бер шарты тәкъдирнең Аллаһ Тәгаләдән икәнен ышану. Ягъни тәкъдир, язмыш Аллаһтан килә. Мәсәлән, э, кеше авариягә очрый икән. И уйлый, эх, бүген иртә белән чыкмаган булсам, авария очрамаган булыр идем дип. Болай әйтергә ярамый. Әйтергә кирәк, Аллаһ моны теләде инде дип. Все. Аллаһ шулай теләгән, шулай язылган булган, син моны үзгәртә алмыйсың. Әгәр дә шулай дип әйтсән, Аллаһ теләде дип, Все, бу вакытта синең күңелгә тынычлык та килергә мөмкин, иншалла, тынычланасың, иншалла. Әгәр дә, әгәр дә дип әйтсәң, шайтан керә монда. И шайтан уйный бу вакытта инде. И үз үзеңне гаепли башлыйсың. Эх, эх, менә болай эшләсәм, болай булыр дип йөри башлыйсың. Юк, алай түгел. Аллаһ сине теләде инде шулай эшләргә. Все, булды шуның белән инде, оныт син аны дигән инде. Аллаһ Тәгалә һәрбер кешенең тәкъдирен шул исәптән әҗәл сәгатендә билгеләп куйган. Һәм тәкъдире бары тик ул гына үзгәртә ала дигән. Үлем дә, бәла-казалар да, кайгы-хәсрәтләр дә Раббыбыз язган тәкъдир буенча килә. Бернинди дә капкалар да, чыршылар да, кара мәчеләр дә, буш чиләкләр дә тәкъдиргә тәэсир итә алмый. Менә бернинди капкалар да, чыршылар да, кара мәчеләр дә, буш чиләкләр дә язмышка тәэсир итә алмый дигән. Әгәр кеше баскычка беркетеп куелган ат догасы бәхетсезлек сак, бәхетсезлектән саклый, утыртылган чыршы агачы үлем китерә дип инанса, ул иң зур гөнаһны кылучы була дигән. Иң зур гөнаһны кылучы була. Бу кеше үтерүдән дә зуррак. Бу зинаннан да зуррак, бу урлаудан да зуррак булып санала гөнаһ. Чөнки кешене үтерсән, Чөнки э, урласан, син әле диннән чыкмыйсың. Син зур гөнаһлы булып саналасың. Бераз син Аллаһ Тәгалә анда газаплый сине, утта янасың. Ә ширк кылсан, менә шушы гөнаһларны эшләсәң, мәңге тамыкта каласың дигән. Менә бу бик куркыныч әйберләр. Бу нәрсәләр элек тә булган дигән. Элекке заманнан да бу, килә бу, бу әйбер. Мәсәлән, әгәр Фиргавынның кавеменә берәр төрле нимат яисә шатлык ирешсә, бу үзебезнең яхшы булуыбыздан дип масайганнар. Әгәр берәр төрле яманлык, кайгы-хәсрәт килсә, бу Мусадан һәм аның белән бергә йөрүчеләрдән дип шикләнгәннәр. Аллаһ Тәгалә әйткән: Әлә иннәмә таирухум гиндаллахи вәләкиннә әксәрәхум лә я'ламун. Аларның шымланулары Аллаһ хозурында, ләкин аларның күбесе белми дигән. Коръән Кәрим 7 сүрә 131 аят. Безнең намазыбыз ничә минутта? Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.